Dostlar, bir atna ötüp de gitti. Bir atna içinde köpme karlar yağdı, yangırlar yağdı. Ejderlav kitap şöyle devam ede. Endi ananıla barıştı min Firdevs Temayev. Endi benim karşımda batır, talantlı, zirek oyuncularımız otura. Alar bilen yakınırak tanışıp öttik. Birinci oyuncumuz Rail Agliullin. Yakınırak tanışır için ihtibar ekranlarga. Раил Аглиуллин, Әлки районнан, Казанның кооператив институтында соңгы курста укый. Хыялы зур сәхнәләрдә булу. Җырларга бик ярата, төштә җырлап уяна. Начар ягы, чисталыкны нык ярата. Кешеләргә гел ярдәм итәргә кирәк ди Раил. Яшьләрнең соңгы вакытта дингә тартылуын, намазга басуын уңай күрә. Ике йөзле, алдакчыл, ялкау кешеләрне яратмый. Музыкаль белеме юк, консерватория тәмамлаган кешеләргә соклана. Шигырьләр белән сөйләргә ярата. Девизы бүгенге көн белән яшәмә, киләчәкне уйла. Раил Аглиуллин. Достым, кәйфләр ничек? Бик шәп. Ярар. Әле син безнең күршедә булып чыктың бит әле. Фирдус абый, Әлки районнан. Ярар, аңладым. Шигырьләр сөйләргә яратам дигәнсең. Инде берәр күпер шигырь сөйләмәсәң, дөрес булмас? Әйдәгез. Ашамада йокламасын, йолдыз буласың килсә, айга да менәрим мин. Тямаев шулай дисә. Ой. Күлчабыз Раилгә, күлчабыз. Икенче уенчыбыз Раилә Сәнгатова. Якынрак танышу өчен игътибар экраннарга. Раилә Сынгатова, Түбән Кама шәһәрендә туып үскән. Хобби, спорт белән шөгыльләнү, тимер аяк ташу. Хыялы җырчы Риананың концертында булу. Раилә эш сөючән, ләкин иртән авыр тора һәм укырга яратмый. Инглиз һәм төрек телендә җырлый белә. Ягымлы һәм юмор яраткан оста кешеләрне ярата. Музыкаль белеме бар, 2 ел дирижерга укыган. Кешенең теләге булса, ул барлык максатларына ирешә ди Раилә. Раилә Сәнгатова. Раилә, бер генә сорау бирәм әле. Менә минем иң яраткан төс зәңгәр. Зәңгәр төс. Менә син шундый матур зәңгәр күлмәктән утырасың. Бу төсне үзең сөйләдеңме, әниең сөйләдеме? Әйт әле дөресен әйткәндә. Әллә үзеңнең яраткан төсеңме, әллә дусларың әйттеме? Минем уйлавымча, бу төс миңа килешә. Килешә, нык килешә. Рәхмәт. Но минем җырым да зәңгәр күлмәк турында, шуның өчен зәңгәр күлмәк. Туры китереп. Туры китердең. Әгәр инде минем күлмәк бик кыска дигән җыр булса, син кыска күлмәк кигән булыр идең. Әлбәттә. Әлбәттә. Раилә Сәнгатова. Һәм инде өченче уенчыбыз Руслан Шәвәлиев. Руслан Шәвәлиев, Казан егете. Хобби төрле мәҗлесләр алып бару, җырлау. Үзендә начар яклар юк дип уйлый. Музыкаль белеме юк, ләкин үзен белгәннән бирле җырлый. Шәхси тормышын сер итеп калдырды. Кумиры Рәсәй президенты Владимир Владимирович Путин. Девизы: ирен түзәргә, ирен югалтырга һәм тормышның авырлыкларын елмаеп кичерергә. Руслан Шәвәлиев. Төрле мәҗлесләрне алып бару җырлау дигәнсең. Дөрес. Мәҗлесләрне, туйларны, бөтен чыгарылыш, корпоратив кичләр. Руслан Шәвәлиев. Танышып алдык. Әйдәгез уенга күчәбез. Сез егетләр, кызлар әзерме? Әзер. Ишетмим, әзерме? Әзер. Ярар. Әгәр дә җырлау тапшыруын караган булсагыз, бәлкем күз белән бер шиктеп кенә караганыгыз бардыр, бармы? Бар. Ярар. Беренче уен бик кызык, бик һәм гади. Әгәр дә татар эстрадасын яхшы белсәгез, һәрберегезгә эшәрки уйнатыла. Сез ул көйне тыңлап, баштан тыңлыйсыз, аннан таныйсыз, кем башкарганын һәм җырның исемен әйтергә тиеш. Шул вакытта гына сезгә 1 балл бирелә. Әгәр дә җырчыны гына яки башкаручыны җырның исемен генә яки башкаручысын гына әйтсәгез, ул вакытта балл саналмый. Аңлашылды? Аңлашылды. Oyununu devam итәбез. Раил достым,
Бисмилlah айтып, сенден башлыйбыз. Аллага Музыка студио. Bir, iki, üç, stop. Ишеткән бар инде менә. Аны миндә, кстати, ишеткәнем бар. Ишеткән бар. Ишеткәнем бар. Бик матур җыр. Әле аның җырчысын белсәң, шундый менә сандугач тавышлы җырчы. Минем иң якын дустым әле ул. Әле җитмәсә Мишәр, Ибраятларыннан 1, 2, Чәчкә түгел. юк. 1, 2, 3. Тыңла әле дустым. Süyemliğime gerek түгел. Эльмира Сулейманова. Эльвира Сулейманова кирәк түгел. Достым, кайфны бетермибез. Дәвам итәбез. Киттек. Эй, рәхәттә утырабыз. 1, 2, 3, стоп! Юк. Нәрсә юк? Бар, җырны тыңладың бит. Җыр ул нормаль. Жырның исеме ул? Юк. Җырның исеме юк, юк. Юк. Dilimiz payında, senin eşindesin miydi? Sayraşık yeşili şulay, kilinde şekile. Алина Сафиуллина белән Эльвира Гамматова 2 килен. Аңлашылды. Точно, Киленнәр, беләм. Дәвам итәбез, дустым, киттек. Бер, Айдар Галимов. 2, стоп. Айдар Галимов. Бергене. Bir mezgili bir ara, bir Дәрес, бер мезгил Айдар Галимов. Әфәрин, дустым. Oyunna devam итәбез. Раиля, син әзерме? Әзер. Әзер? Әйе. Әйдә, музыка в студио. Bir, iki yarım, eş, stop. Жеп-жеңіл жыр. Бу не Рахмаев түгелме? Білмеймін. Мен мені келтің Жырлыйбыз, кем жыра. жырлыйбыз. Мен Рахмаев ма? Тямаев ма? Илна Сафиуллин ма? Әлі бір хатын қыз һәм бір, ике, эш. Әйдә, Райләгә тагын бір кат көйік әлі. Әйдә. Bir, iki, üç, stop! Әйтә алмыйм. Güzellik, matırlık, ulusi batırlık, hürmetli yaşıkçı kızlarına. Кем жырлай? Иркә. Иркә һәм Венер Салимов. Яшик, хөрмәттә. Дәвам итәбез. Bir, iki, stop. Bu ир-яңа жыр бу. Әле күптән түгел генә чыкты бу жыр. Ләкин аны тиз арада танып алдылар. Бик современный, хәзер бигрәк тә яшьләр бии ул җырга. Яшьләр җырлый. Аны инде күп җырчылар сыңгарада җырлый башладылар. Бигрәк тә Мәскәүдән килделәр. Белмим инде. Әйтә алмыйм. Раилә. Әгәр бу әйтмәсәң үпкәлим бөтенләй. Бер генә шанс. Бер, ике, стоп! Тау бүресе түгелме?
Ошаған битки. Тизрәк әйт. Бер. Тал бересе, тал бересе. Жырның исеме? 1, 2, 3. Татар халық жыры жымға. Dalı birisi, dalı birisi, dal birisi dallarda. Dalı birisi, dalı birisi, dal birisi dallarda. Keyifini bitirmeyimiz, devam etemiz. Bir, iki, stop. Dostlarım da, dostlarım, dost işlerim. Jırının ismi gerek. Dostlarım. Dostlarıma? Yok. Dostlarım. Dostlarıma degan jır meniki ol. Allar ko'rdim, almadım, giller ko'rdim, izmadim. 1, 2, 3. DJ nельзя. Мен аңлайм, ол кыз сеңа ыршый, но миңа да ыршый ол. Әйтергә ярамый. Әйдә жырлыйбыз. Ey Dostlarım, dostlarımla, dostlarım, dost işlerim. Oy dostlarım, dostlarım da, dostlarım, dost işlerim. Gittik дальше. Ninna, ninna. Ayrılsa yalğız başım 1, 2, 3. Yalğız başım. Tatar xalq jırı Aşgabat. Başım şeşe batamayın bir işlerini de. Allah başım şeşe batamayın. Arayla sen şunday kişili oynadın. Mana көңілләріме май болып ятты. Сенің зәңгәр күлмәңгә карап гашык булдым. Рахмат бик Devam etemiz oyunni. Ruslan, Әзір. Әзір. Бисмиллаларны айттык, әйдә алға баштап. әйдә, киттік. Киттік. 1, 2, stop. Егетлер, кызлар. Егетлер, кызлар. Бу жырны сакаллы bir абый жырлый. Сакаллы бер абай жырлый, дөрес ансы. Һәм дә инде аннан Әйдә, тизрәк бул бер. Сиңа булат булмай, райләрнеке кебек. Миңа булмай? Юк. Егетләргә юк. 1, Кызганычка каршы белмим. Тагын bir кат, bir шанс. Bir шанс. Бер шанс. 1, 2, stop. Булмады. Sandığaş gülgerşin gönlüm Üsken kuremsin, sandığı baş kurarışın. Güller üsken kuremsin. Yarar. Keyfini bitirmeyimiz. Devam ederiz. Vermeymiz. Әйдә. Stop. Zamanında, Hamisine namök kına verem, zamanında bu jırşıga bizning Şeymi babayımız büle gitti kvartira. Şuşa jır için. Bu jır bir kişili jır. Кортайма әнкәй жыры. Aha. Aha. Һәм дә инде җырлый аны менә шундый Sakalsız. сакалсыз, Лысый. лысый. Шулай. Миңа үз вакытында теге шампуньда бүләк иткән идем әле. Aha. Так. Җырлый аны Раяз Фасыков. Раис Фасихов түгел. Ферзер Муртазин. Фирзәр Муртазин. Фирзәр Муртазин түгел, тукта. Айдар Галимов. Айдар Галимов да түгел. Илназ Бах. Хәзер 5 секунд. Филипп Киркоров. Точно, ана Филипп Киркоров жырлады. Вообще-то аны Дима Билан жырлады, сен белмәйсең аны. Әгәр Дима- Оригиналын шул жырлады бит. 1, 2. Белмим шул. Картай Мәләнкәй. Кортайманкәй Татарстанның халық артисты Рөстәм Закиров. Әнекәй картаймалы, син бил безне. Яра достар. Достым, үшінші сыңғы шаныс. Киттік. Рахмет. 1, 2, стоп. Эльмира Сулейманова түгел. Ол вакытта ол жыршы кыз шыққан ие бір жыр білән. Ол жырының исеме бақшаларда үсәйінді, ол үлен.
Һәм кытырып китеп, без яшьләр дискотекада бийдек. Менә шул. Миләшкәем халың ничек дип. Ярар, 1, 2, 3. Зөлфия Минхажева. Я кайфны төшермибез. Yok, keyfini düşürmeyiz. Dostlar, bir gene soru vereyim hele. Bana sizge, işinizge de güller oynatıldı. Sizin için onlar ağır mı yok mu? Бик алай орты көлінде уйласаң. Oylasan ağır tügüleyim mi? Yok. Elle bugün yakağız duymagan elle nerse, mene bugünkü tapşırıda sizin için jingil killer oynadık. Bir gerek tatlar kalık jırları. Şuna göre ikinci oyunda siz mini bitli kızartmağız. Şulay tırıp birinci round tamam. Elige hazır tezgine bilgilep alabız aşkolarını. Rail, sende 1 bal. Reyle'de 0 bal, Rusan'da 0 bal. Koşamamız birbirimizge. Biz hazır ketemiz reklamaga. Reklam aldığından özümüzün sponsorımızla tanıştırıp ötemiz. Bizden sponsorımız Juju Bar. Bizden sponsorımız Juju Restorаны. Ул Казанның уникаль ретро-площадкасы. Кич монда иң кызыгы башына. Тыйылгысыз уен килке, дискотека, тематик вечеринкалар һәм күңелгә хуш танышулар. Иң мөһиме тәмле эчемлек ашамлыклар. 24 сәгатьлек кайф Juju Барда. Корсын 1-нче этаж. Күбрәк информацияны ВКонтакте официаль төркемендә, Instagram аккаунтында һәм Корсын сайтында карый аласыз. İkinci round vakti kelip de җитте. Keyifler nişek? Әйбәт. Шәп. Аллага шүкер, шәп. Эдегез бергәләшеп. Keyifler nişek? Шәп. Evet bulsun. Dostlar, siz görəsiz ekranda 7 şapmak. Oturayım әле, үземнең алтын урындыгыma. Ekranda 7 şapmak. Her bir şapmak içinde bir söz yata. Bu gümümen bir tanılgan jırdan alıngan cümle. Şiir atlap, siz hazır aşasız. Canınız isteyen bir sanını. Anda söz yata, şuşa sözge bağışlangan bir jırlıksız. Eğer bağışlangan jırlasanız, o vakitte sizge 1 ile 2 bal. Eğer de cümleni tanıp gümümen jırlap gösterseniz jırına, siz ikinci roundның lider jingüşesi bulasız. Anlaşıldı? Әйе. Anlaşıldı. Dostum, nindi sonunu yaratasın? Әйтерге unutmayık şunsun. Koysadır son aslında yata kızıl şakmak. Eğer kızıl şakmakka gelip kirseniz, şirat ikinciye köşe. Dostum, nindi son? Так, киттек. Беренче утырам, беренчесен ашык. Birinci oturam, birincisinden aşık gittik. Senin. Синең белән. Нәрсе benim bilen? Эльмира Сулейманованың җыры инде. Синең белән. Senin bilen. Aha. Devam etemiz. Kul cevabımız. Yarar. Nindi sanlaşasan? Anlatmak, kızıl şapmak mı da? Ашык ишне. İş. İşli kişli. Işıraşunu. Очрашырбызмы диеп, кабышырбызмы диеп. Әлфин Әсхәмова җыры. Yarar. Kul cevabımız. Devam etemiz. Ашык 5-нче. Mizgillerini. Мизге. 1, Хәзер 2, истә бар. Мизгелләр дигән җыр Индиваның җыры инде. Мизгелләр. Миңа бит җырлап күрсәтергә кирәк. Мин җырларга яратам, җыр тыңларга яратам. 1. Мизгелләр белән. Mizgiller bilen. Stop! Rayle, бәхет сиңа ялмайды. Bu oyun senin kolda, ikinci round senin kolda. Eyde, nindi sanlaşabız?
Икенче сан булсын. İkinci san. Kızıl kızıl ut. Keyfini bitirmeyimiz. Урысша etmişli автоматически dostum сиңа күші. Автоматически. Һәм дә инде сразу 4-нче санга ачы. Hem de indi сразу, дүрт kütken. Belki cümleni tanıp bilirsin. Yarar kütken degen sözge bir, iki, toy meclisleri. Көткән идем сине, матур кызым минем. Һәм дә инде бөтен җырлар хәзер җаннан килә, миннән сиңа җырладым. Монысы минем исполнениедән Руслан Шавалиевтан. Rail, devam etemiz. Devam etебез. 6-нчы сан. 6. san. Nişik. Ничек. Хәлең ничек? Ничек синең хәлләрең? Ялейрикем. Так, синең белән Benim karşımda автор başkaruçılar oturarlar. Üzleri şiir yazarlar. bilen Üzleri uçraşma ki Allah yazarlar. Şak katmalı yigitler kızlar minde bugün. 1, 2, 3. Reyle. 7 сан. 7. san. Anlatayım. Аңлаттым. Belki Аңла йөрәгемне. Тыңла йөрәгемне. bana Salavat abi jırıydınız bit. Юк. Kim? Yarar. Илназ бакты. İlnaz bak yarar. 2 bal aldın. Belkim sin gümümen cümleni nindi kim jırlay nindi jır bu yigitler kızlar oyla güzel. Men sizge 30 sekund vakit berem. 25 kaldı. 20 15 1 2 Әзгәнә подсказка юкмы, подсказка? Бар. Нинди? Hazır aytam. Ул yigitga Бар да бер. дөрес. Әйе. Ул yigitga бар да бер. 1 2 3 Куйгыз жырына. Жырына куйгыз. Senin belen aşraşu İlnaz Garipov. Mizillerine nişek anlattım Minutlarına kuvamajıtırım Saatlerine şundi yaratmayım Dıgavu Minga bar. İsminle min kat kabatlı Anladınız mı? Bu jırşını biləsiz mi? Kim? İlnaz Garipov. İlnaz Garipov. Jırının ismi? Minga Barber. Keyiflerini bitirmeyimiz dostlar. Şulaytır bizi ikinci round ahırına yakınlaşıp gelip Әліге tezgine netice yasab olabız. Rail 4 bal, Rail'e 2 bal, Ruslan 0 bal. Yigitler kızlar oyun bitti, жеңуші belgilendi deyip keyifsizlenip oturmayımız. Hazır en mühim oyun kaidelerin siz bilesiz. Hazır her biriniz saylap jırlıysiz birer jır. Өзіңіз saylagan bir jır jırlıysiz. En motor jırşıga 3 bal, ortarak jırşıga 2 bal, hem indi üçüncü oyuncuga 1 bal. Şuna göre üçüncü roundunu başlayıp jiberemiz. Üçüncü round kelip de jetті. Üçüncü round bek qadi hem bek javaplı. Hazır her biriniz өзіңіз söylep kelgen tanılgan bir jır alып kelge tiyиш ediniz. Jırlap көрсетесіз. Oyun kaideleri bilen tam bir kat tanıştırıp öttem. En motor jırşıga 3 bal, ortançırak jırşıga 2 bal.
Һәм инде бер балга калабыз. Кайсыгыздыр мин белмим. Раил, нинди җыр алып килдең? Зиннур абый Сафиуллинның җыры «Талларым». Зиннур абый Сафиуллин җыры «Талларым». Раил Аглиуллин. Kırlarımda bulun küllerimde Kalmadım şıl nige kalmadım Kaytkan sayın üpkelegen gibi Büyüktür amın su tallarım Tallarım, tallarım, tallarım Sizge tağın bir kaytır idim Tallarım, tallarım, tallarım Sizni tağın bir görer idim Üzüm bilem gitken yollarıma Koray koray gözüm dalganım Yok men bulay büten yaşayalmayım Qaytam sizge qaytam tallarım Tallarım, tallarım, tallarım Sizni tağın bir görer idim Tallarım, tallarım, tallarım Sizge tağın bir qaytır idim Dingiz tağlar aşa, şırlar aşa Yüreğimni sizge yalgadım Kişirigiz meni yiraklarga Taşlap gitken üçün tallarım Tallarım, tallarım, tallarım Sizni tağın bir görer idim Tallarım, tallarım, tallarım Sizge tağın bir qaytır idim Sizni tağın bir görer idim Sizge tağın bir qaytır idim Раил Аглиуллин. Раил, нинди җыр алып килдең? Татар халык җыры Зәңгәр күлмәк. Татар халык җыры Зәңгәр күлмәк. Зәңгәр күлмәктән Зәңгәр күлмәк җырын җырлый Раилә Сөнгатова. Зәңгәр күлмәгеңне киясең дә, зәңгәр күлгә көндә киләсең. Йөрәгеңдән инде утлар яна, уйларыңа килә беләсең. Йөрәгеңдән инде утлар яна, уйларыңа килә беләсең. Зәңгәр күлмәгеңне киясең дә, яшел болыннардан үтәсең. Нинди иркә сүзләр
Зәңгәр күлмәгеңнең зәңгәрлеген хәтерләтә аяз күкләрдә. Нинди иркә сүзләр ашар икән күңелеңнең серле бикләре. Нинди иркә сүзләр ашар икән күңелеңнең серле бикләре. Раиля Сенгатова. Oyununa devam ederiz. Ruslan, nende icra alıp geldin? Бүгін Ранил Нуриевны пиар итәбез. Син минем янында деген жыр белән. Aha, Киттекме? Бисмилла. gittik. Миңа нәрсә булгандыр, шаярмый көлми идем. Дөньяның матурлыгын күрмәдем. Бер ни дә кызык түгел, юктадан төшә күңел. Нигә шулай икәнен мин белми идем. Син минем янымда, бар дөнья көлә хәзер. Мин бөтен дөньяны кочарга әзер. Син минем янымда, бар нәрсә тәмле хәзер. Тауларны күчерергә мин инде әзер. Раз, два, три. Eğlenip bitersiz bir kimdi? Булай итеп әйләнәбез. Сине яраттуымны үземдә белмәгәнмен. Күкләрдән йолдыз үзләп йөргәнмен. Кадерне белмибез шул, югалтып карамыйча. Кояшсыз кала яздым, мин аңламыйча. Син минем янымда, бар дөнья көлә хәзер. Мин бөтен дөньяны кочарга әзер. Син минем янымда, бар нәрсә тәмле хәзер. Тауларны күчерергә мин инде әзер. Готовы? Никадәр матур кызлар яулый алмый йөрәкне. Синнән башка бер кемдә кирәкми. Күкләргә менеп була, син булсаң яннарында. Дөнья матур, без икәү бергә чагында. Син минем янымда, бар дөнья көлә хәзер. Мин бөтен дөньяны кочарга әзер. Син минем янымда, бар нәрсә тәмле хәзер. Тауларны күчерергә мин инде әзер. Тауларны күчерергә мин инде әзер. Мин бөтен дөньяны кочарга әзер. Та-да.
Бик зур рәхмәт. Шулай итеп, дуслар, 3-нче раунд тәмам. Тиз генә нәтиҗә ясап алабыз. Раил 1 балл, Раилә 3 балл, Руслан 2 балл. Хәзер безнең спонсорыбыз хакында. Безнең спонсорыбыз Жужу рестораны. Ул Казанның уникаль ретро-площадкасы. Кич монда иң кызыгы башына. Тыелгысыз уен көлке, дискотека, тематик вечеринкалар һәм күңелгә хуш танышулар. Иң мөһиме тәмле эчемлек ашамлыклар. 24 сәгатьлек кайф Жужу барда. Корсын 1-нче этаж. Күбрәк информацияны ВКонтакте официаль төркемендә, Instagram аккаунтында һәм Корсын сайтында карый аласыз. Уен кагыйдәсе буенча мин дә берәрегезгә тавыш бирә алам. Минем тавыш 5 балл. Әйдәгез тавыш биргә егетләр кызлар. Киттек. Шулайтыр безнең җырлау тапшыруы ахырына якынлашып килә. Нәтиҗә ясап алыйк, дуслар. Тавышларны биргәнсез. Миңа ошады. Хәзер тиз генә нәтиҗә ясап алабыз. Раил 7 балл, Раилә 5 балл, Руслан 4 балл. Хәзер килеп җитте минем тавыш. Минем тавыш 5 балл. Мин үземнең тавышымны бирәм. Мин тавышымны бирәм. Раилә Сима! Рәхмәт бик зур. Һәм җырлау тапшыруының лидер җиңүчесе 10 балл белән җиңеп ала, җиңү яулый Раилә Сыңгадова. Раилә, кәефләр ничек? Кәефләр күтәренке, әлбәттә. Ниләр кичерәсең әлеге вакытта? Мин бик шат. Әлбәттә бик шатмын. Уйламаганда идем үземнең җиңү яулавымны. Сиңа 1 минут вакыт, ниләр әйтәсең килә? Сүз сиңа. Беренчедән инде мин әтиәниемә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Team TV каналына һәм әлбәттә инде Фирдус сиңа рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Егетләр, бастык. Минем сезгә бәләкәй генә бүләкләрем бар. Ива мебель фабрикасы сезгә шундый сертификатлар бүләктә. Безнең икенче спонсорыбыз. Рәхим итеп сезгә бүләк итәм, егетләр, кызлар. Талдан ясалган нык һәм эксклюзив кул эшләнмәләре Ива мебель фабрикасында. Ива мебель. Экологик чиста продукт һәм кабатланмас дизайн. Фабрика адресы Балташ районы, Янгул авылы. Җырлау тапшыруының бүгенге лидер җиңүчесе Раилә Сыңгатова җырлау тапшыруыннан сертификат белән бүләк итә. Җырлау музыкаль шоу җиңүчесенә Team TV телеканалыннан махсус бүләк. Башкаручының җырын видеога төшереп телеканалда күрсәтү. Рәхмәт. Эх, дуслар, минем дә җырлыйсым килеп китте. Ат души бер җырлап алыйк әле бәйрәм ясап. Биебезме? Биебез. Җырлыйбызмы? Җырлыйбыз. Поехали! Бүгін бізде ұлы бәйрәм, әнемнің бәйрәме. Біз балалар күтіп алдық сенің туған күніңні. Yıllanma, әнем yıllanma, yaşını yaşıp sen, sağışlarını yapraklar itip sipsen. Yıllanma, yani yıllanma, yaşını yaşıp sen, sağışlarının kız
таралсын, сағыш мұңларың, қайғыларың таралсын. Сені мұңда сандуғаштай бір матур жыр яралсын. Yılama, benim yılama, yaşını kıyaşıp sen. Sağışlarının dizgeçi, yaprakları tüzüp sen. Yılama, benim yılama, yaşını kıyaşıp sen. Sağışlarının dizgeçi, yaprakları tüzüp sen. Ederiz. Şirin balaları geldi sizde. Gittik biliriz. Kozgatma, yanımı kozgatma, günlerin yaraların, yaşlığının desi bulup bu iki de bağlaların. Yılama, yanım yılama, yaşını kıyaşıp sen. Sağışların kızgısın, yaprakları temsip sen. Yılama, yanımı yılama, yaşını kıyaşıp sen. Sağışların kızgısın, temsip sen. Yaprakları temsip sen. Jırla ötüge kilege. Gittik tügerek. Yılama, yanımı yılama, yaşını kıyaşıp sen. Sağışların güzeşil, yaprakları temsip sen. Rahmet. Kilesi şaraşora kadar sağ olunuz.